Так. Исәнмесез, хөрмәтле журналистлар. Без бүген Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрының яңа сезоны ачылышына багышланган матбугат конференциясенә җыелдык. Бүген бездә кунакта Луиза Николаевна Шарова, Кариев театрының директоры, Ренат Мирзахасан улы Аюпов, Кариев театрының баш режиссеры, Искәндәр Илдар улы Вәлиев, тамашачыларның оештыру эшләре буенча директор урынбасары, һәм Ләйсән Илдар кызы Большова, Кариев театры артисты, Ал җилкәннәр премьерасында Асоль ролен башкаручы. Башта кунакларга сүз биребез, аннары инде сорауларга күчербез. Луиза Николаевна, менә безнең яңа 36-нчы сезонда нәрсәләр көтә, шулар турында тәфсилләп сөйләп китсәгез. Хәерле көннәр барыгызга да. Без инде бөтен тулы бер сезонның сезон дәвамында нәрсәләр көткәнен әле сезгә яңадан кунакка килә тагын да тулырак иттереп сөйләрбез. Хәзер без күбрәк менә бу шушы беренче айларда безне сезонның беренче айларында нәрсә көтү турында сөйләшергә дип килдек нигездә. Әйтәсем килә, без узган юбилей сезонын бик тыгыз ритм белән, бик күп эшләр белән матур иттереп, үзебез өчен дә алдыбызга куйган максатларга ирешеп, һәм инде тагын да матуррак һәм амбициялырак максатлар куеп тәмамлаган идек. Һәм менә бу сезонга кирип китәргә җыенабыз. Безнең хәзерге вакытта тамашачыларга әйтәсебез килә. Сезон әле рәсми рәвештә ачылмаган булса да, безнең спектакльләр бара. Ул спектакльләргә туристлар, шәһәребез кунаклары киләләр. Шулай безнең шәһәребездә яшәүчеләр сезне дә чакырып калабыз. Инде сезонны без гөрләтеп, Алла бирсә, ачып җибәрәбез. Үзебезнең театрның баш режиссеры Ренат Мирзахасановичның Александр Грин әсәре буенча куелган Ал җилкәннәр премьерасы белән. Бу бик үзенчәлекле премьера. Ул безнең өчен балачактан укып үскән Грин дөньяларына чакыруда. Шулай ук театрның төп аудиториясы балалар һәм яшүсмерләр өчен яңадан менә бу совет чорында безнең балачакта кадерле булган классик әсәрне яңартуда һәм инде Ренат Хасанович сезгә бик романтик сәяхәт вәгъдә итә. Үзе бу турыда тулырак сөйләр. Шулай ук бу сезонның премьераларына килгәндә бик кадерле һәм күптән көтеп алган бер авторыбызга мөрәҗәгать итәсебез килә. Ул безнең премьераларыбызның шулай ук берсе. Ул да булса Әмирхан Еникинең әсәрләренә безнең орынып карыйсыбыз килде. Еникине инде ни өчен тагын яшьләр театрында алынды икән дип аптырарсыз бәлки. Яңа гына югыйсә аны башка өлкәнрәк тамашачы өчен тәгаенләнгән театрларда куйды дияргә була. Камал театрда куйды шул исәптән әйме. Ләкин без нәкъ менә бүгенге яшьләр һәм балалар өчен Әмирхан Еники дөньяларындагы кыйммәтләр турында сөйләшәсебез килде. Монда нигез итеп алынган безнең әйтелмәгән васыят әсәре. Аның бүгенге заман һәм бүгенге буын өчен миңа калса актуальлеге шактый югары һәм ул инде күзгә ташланып тора. Шулай ук аның башка кайбер хикәяләре дә керешеп китәчәк бу әсәр белән бергә. Монысы инде режиссер белән драматургның бергә эшләп бер тандемда нинди продукт тудыруын сез килгәчтән күрерсез. Без әле аны сезгә яктыртыр өчен бәлки яңадан да килербез. Ләкин мин шуны әйтәсем килә, без үзебезнең мәктәп дәреслекләренә кергән һәм дөнья классикасы һәм татар классикасы булган әсәрләргә сәхнәдән яңа сулыш өреп, яшьләрне һәм яшүсмерләрне һәм балаларны театрга китерү юнәлешендә менә шундый аларга таба адымнар атлыйбыз. Һәм инде театр премьералар белән генә түгел, шулай ук гастрольләр эшчәнлеге белән дә, фестивальләр белән дә яши. Безнең сентябрь айы бик тыгыз була, урак өсте кебек. Шуңа күрә без сезне
үзебездә бик көтеп калабыз. Бездә Севастополь театры һәм Салават театры белән обменный дип әйтегәндә гастрольләр. Менә алар турында әле тагын җентекләбрәк сөйләрбез һәм минем тагын әйтәсем килгән бер безнең алдыбызда торган матур бер максат, ул безнең Мәскәү гастрольләре. Безнең Дума РФ белән һәм Мәдәният министрлыгы белән шундый килешү сөйләшүләр алып барыла хәзерге вакытта. Анда без ислам кабул итүнең 1100 еллыгы уңае белән чыгарылган премьерабызны алып барабыз. Ул да Буса Йосыф спектакле. Һәм шулай ук Ренат Хасановичның үзебезнең милли классикага нигезләнеп эшләнгән узган сезоннарның бер премьерасы булган Сөннәтче бабай спектаклен алып барабыз. Шулай ук инде Мәскәү тамашачысына барган очрашулар циклы үзебезнең милләттәшләр белән аралашуны да күздә тотабыз. Моннан тыш безнең театрның спектакльләре, моңа кадәр тудырылган спектакльләре көндә күрсәтеләчәк. Бу инде безнең көндәлек тормышыбыз. Һәм тагын сезне күзәтеп барырга чакырыр идем. Безнең әлеге сезон, узган сезонда башлап җибәрдек без татар әдәбияты дәреслекләренә кергән әсәрләр буенча яшь авторларны, алар арасында журналистларда, шигырь язучыларда, прозаикларда һәм гомумән моңа кадәр каләм тибрәтеп карамаган кызлар, егетләр дә бар. Без аларны туплап, махсус бик билгеле драматург һәм шундый проектларны эшләүче куратор Анастасия Букрееваны чакырып, Караш инсценировка мәктәбе башлап җибәргән идек. Хәзерге көндә әлеге авторлар инде өйрәнү этапларын үтеп, режиссерлар, билгеле драматурглар белән очрашулар циклы дәвам итә бездә һәм алар инде үзләренең синопсисларын тапшырырга тиешләр. Менә шушы көннәрдә без бик дулкынланып көтәбез, нәрсәләр яздылар икән алар. Аннан соң аларның килгән әсәрләрен экспертлар белән укыйбыз һәм читкаларга шулай ук алга таба сезне дә көтеп калабыз. Безнең яңалыкларны күзәтеп барыгыз. Сез дә килеп үз бәягезне бирә алыр идегез һәм яшьләрнең нинди перспективалары бар икәнлеген, аларның иҗатына мөнәсәбәтегезне белдерсәгез, аларга шулай ук күңелле булыр иде. Инде хәзер сорауларга бераз тирәнрәк күчербездер, әйме? Сез видеоролик бар дип әйткән идегез. Куябызмы видеороликны? Әйдәгез, Ренат Хасанович, карап үтик. Безнең Ал җилкәннәрнең башта трейлерын, аннары тирәнрәк итеп сөйләшүгә күчәрбез. Менә шулай бераз гына кызыктырып кую булды бу. Бик зур рәхмәт. Безнекән Ренат Мирзахасанович, нинди премьерлар көтә безне, нәрсә турында булалар, шулар турында тулырак сөйләсәгез иде. Рәхмәт. Зур рәхмәт. Безнең дусларыбыз, безнең театрның язмышы белән кызыксынып килгән безнең журналистларга, каләмдәшләргә зур рәхмәт белдерәсем килә. Рәхмәт. Һәр вакытта яктыртып торасыз, кызыксынуыгыз бар. Һәм мин бик шатмын, безнең шундый әңгәмә бүген бара. 36-нчы сезон ул юбилейларга бай булачак, юбилейларга. Менә театр үзегез беләсез, ул бит инде барбыр гаилә кебек. Һәм әлеге гаиләдә туган көннәрдә, ягъни юбилейларда булачак. Менә безнең бу сезонда 23-нче ел һәм 24-нче елда берничә безнең бик шәхес артистларыбызның туган көннәре, юбилейлары, аларның шундый түгәрәк дата 50 яшь. Шуларның иң якындагысы Татарстанның атказанган артисткасы Лилия Низамиеваның шундый бер юбилее көтелә. Һәм менә без әлеге көчле темпераментлы актрисаның сыйфатына карап, шундый грузин драматургы Цагареллинның Ханума музыкаль комедиясына тукталырга булдык. Менә бу әлеге премьера, әлеге юбилей инде ул декабрьдә соңрак булачак. Мин башта
Biraz гына перспективада булган юбилейлар турында әйтеп узармын һәм сезон ачылу буенча. Киләсе елда шулай ук 50 яшьлекләрдән алганда тагын Татарстанның атказанган артисткасы Гөлнара Фазылҗановага шулай ук 50 яшь аның юбилее. Ул бик җырлы, моңлы актриса безнең. Бик сәләтле актриса. Ул үзе теләде инде театральләштерелгән концерт формасында үзенең юбилеен уздырырга без ниятлибез 16 мартта киләсе елда, когда цвели сады. Татарча ничек ул әле ул безнең вот аткан шулай дип тәрҗемә итсәк, менә шундый аның юбилеен уздырачакбыз, Алла бирсә. Һәм теге елны шулай 24 елда шулай ук 50-ник 50 яшьлекләр дип әйтик, Татарстанның атказанган артисты Фәнис Кәлимуллин. Ул бераз соңрак булачак, аның октябрьдә, ягъни сентябрьдә шулай ук аның юбилее көтелә. Һәм үземнең турында үзем әйтү бераз читенрәк, но шулай да әйтеп узыйм. Миңа да 18 яшь була, 28 мартта, Алла бирсә, юбилей, һәм бу көнгә дә мин берничә автор белән сөйләшү бара, әлеге юбилейга балалар өчен музыкаль әсәр тәкъдим эшләргә ниятебез бар. Хәзер якындагысы, иң якындагысы сезон ачылу. Сезон ачылу яңа премьера, ул менә әле карап киткәнсез Ал җилкәннәр, Александр Грин. Әлеге спектакль яшьләр өчен эшләнгән 12+ балалар өчен. Хәзерге шундый агрессив чорда ничек итеп яшьләрнең, балаларның хыяллануы һәм үз хыялларын көтү, тормышка ашыру турында булган әлеге спектакльнең без инде менә сезон ябылганчы ачык репетиция уздырган бит. Ачык репетиция ул зур шундый күтәренкелек белән узды, ул безнең традициягә кирип китәчәк инде хәзер. Ягъни премьера булганчы без тамашачыларга тәкъдим итәбез ачык репетиция ниндер аерым бер халәтендә. Хәзер менә репетициялар бара, әкренләп. Шул ачык репетиция нигезендә булган фикерләрне без хәзер күзаллап, әзме-күпме корректура кертеп, хәзер премьераны әзерлибез. 2 һәм 3 сентябрьдә үзебезнең театрда. Менә килгән тамашачылар күрделәр ул ачык репетицияга. Аның пространствода 2, ягъни тамашачылар карапка утыралар, ягъни сәхнәгә утыралар. Шул ук сәхнәдә тамашачылар, шул ук сәхнәдә актерлар уены. Безнең зур зал, 230-лык тамаша залы үзе диңгезгә, океанга әйләнде. Һәм шундый фантастик утлар куелып, әлеге пространство белән аның составы, уйнаучы составы бик кызыклы. Анда безнең төп артистлардан тыш, шулай ук бу спектакльдә Казан театр көллиятеннән шәкертләр дә катнаша. Менә алар 2 курста, аларның шундый тәҗрибә, практика нигезендә бара. Һәм спектакльнең күбрәк яшьләр эшләде, яшьләр командасы. Монда Артур Шайдуллин, Академия театрының, Камал театрының артисты һәм хореографы Артур Шайдуллин пластика буенча режиссер булып катнашты әлеге спектакльдә. Көйләрне бик мин хөрмәт иткән яшь композитор Йосыф Бикчәнтәев язды. Менә көтелмәгән электрон музыка, фәлсәфи музыка, хыялый музыка тәкъдим итте. Шулай ук сценографы яшь кыз безнең, шулай ук укый ул сәнгать көллиятендә, Фешин исемендәге сәнгать көллият Анна Новикова. Менә булар 3 яшь кеше бу асольның хыялын тормышка ашырга миңа ярдәм иттеләр. Һәм олы буыннан инде метрлар әлеге спектакльгә ут куючы Евгений Гансбург, алтын битлек премиясе лауреаты костюмнар буенча рәссам Фәгилә Сельская, хор, көйләрне өйрәтү, үзенең тавышың белән эшләү буенча Миләүшә ханым Тәминдарова эшләде. Менә шундый зур команда яшьләр һәм олы мастерлар кушылган команда белән без сезонны
2-3 сентябрьдә ачырга ниятлибез. Урыннар шикле, әйтәсем килә, 60 урын. Аның өчен махсус трибуна эшләттердек бит, үз ханым. Махсус трибуна, ягъни тамаша залы эшләдек. Урыннар шикле, әгәр дә инде шуңа күрә 60 кеше булгач, Күрмей калсалар нишләтәбез, Ринат Хасанович? нәрсәне? Күрмей калсалар нишләтәбез? Тыймый калсалар карапка. Менә Искәндәр сразу әйтте, 2 тапкыр куйык дизинхар дип, һәм көненә 2 тапкыр бу спектакльне куйгач, без тамашачыларның ихтыяҗын шулай канәгатьләндеребез дип мин ышанып калам. Студентларны да җыеп китерә алсак, көненә 2 тапкыр. Вот, менә шундый һәм тагын әйтеп узасым килә, киләчәк сезонда безнең берничә спектакльне мин яңартып куячакмын. Ягъни үзем куйган бу чиракта. Ни өчен кирәк бу? Әйтик, менә мартта минем туган көнем була икән, юбилеем була икән. Мин берничә инде югалып барган, онытылган әсәрләрне, спектакльләрне яңартып, декада оештыру. Бер атналык һәм премьера белән, үземнең премьера белән бу әйтик мероприятиене шулай итеп төгәлләндерергә. Бу исәптән безнең күптәннән онытылган Саксык дигән минем спектаклем бар иде. Шул Саксык спектаклен яңартам. Алмачуарны, Умырзая спектаклен һәм Питер Пен. Менә буларның барысы да, почти барысы да балалар һәм яшьләр өчен корылган. Хәзерге вакытта менә Алмачуарга да репетициялар бара. Һәм классик әсәрләр олылар өчен Башмагым, Галиябану, бу әсәрләрне шулай үземнең туган көнемдә булган декадада мин тамашачыларга тәкъдим итәчәкмен, Алла бирсә, көч кенә булсын, вакытыбыз гына булсын. Менә һәм бер инде бер кичкенә генә әйбер, һәр спектакль ул искерә. Вакыт белән искерә ул, тамашачылар үзгәрү белән искерә. Һәм быел, Алла бирсә, апрельдә без Печән базары исемле спектакль белән саубуллашабыз. Аның гомере 20 елдан артык безнең ул репертуарда барды. Һәм без аның белән быел Печән базары спектакле белән апрель айында уйнап, аның белән саубуллашабыз һәм безнең репертуарда төшеп кала. Вахит әфәнде, әйдәгез, узыгыз. Менә бит. Сездән башка бер ничек тә бармый сөйләүләр. Әле искәршер сорауларыгыз булса, мин җавап бирермен. Зур рәхмәт сезгә. Рахмат, Ринат Мирзаханович. Искәндәр Белярович, бу үз Николаевна әйтеп китте. Гастрольләр булачак диде, аннары чит театрлар сезгә киләчәк. Менә шулар турында да бераз әйтеп китсәгез иде. Хәерле көннәр, исәнмесез? Әйе, безнең инде Алла бирсә 2 сентябрьдә менә сезон ачыла, Ал җилкәннәр спектакле белән, һәм шулай безнең большие гастроли кысаларында безгә кунакка киләләр Башкортстаннан, Салават театрыннан, Салават театры. Алар инде менә 12 сентябрьдә беренче спектакльне күрсәтәчәкләр инде. Ачылыш була ул гастрольләрнең «Радость нашего дома» безнең өйнең яме дигән спектакле. Шулай ук менә 13 сентябрьдә «Хорошая девочка Лида» дигән спектакльне алар күрсәтәчәкләр инде. Ул күбрәк яшүсмерләргә дип багышланган спектакль, мәктәп балаларына. Һәм 14 сентябрьдә Обау Димче килә дигән «Осторожно, сваха» спектаклен, комедиясын күрсәтәләр. Һәм шул көнне инде аларның ябылышы була инде ул гастрольләрнең. Һәм шулай ук инде без аларга барачакбыз, обменный гастрольләр булгач, ноябрь аенда без инде Алла бирсә аларга шулай ук балалар өчен дә, олар өчен дә төрле форматта спектакльләрне алып барачакбыз. Ул инде безнең Камыр Батыр дигән балалар өчен спектакле. Бик матур, визуалләштерелгән спектакль шундый, анда видеолар бик күп. Һәм 14 ноябрьдә була инде ул спектакль, безнең беренче спектакль. Ачылабыз инде без шулай ук Салават театрында. 15 ноябрьдә без күрсәтәбез Юсуф спектаклен.
Һәм инде ябылабыз 17 ноябрьдә Ак чәчәкләр дигән спектакль белән. Шулай ук безгә киләләр шул большие гастроли гастрольләр кысаларында Севастополь театры, без аларга барган идек былтыр. Шулай ук төрле форматтагы спектакльләрне алып барган идек сентябрь аенда. Кәҗүл читек, Матур Сити, Лейла вә Мәҗнүн һәм Хикмәт әкиятләрен спектаклен күрсәттек. Бик матур итеп алар безне якын итеп каршы алдылар. Бик зур рәхмәт аларга. Мәдәният министрлыгына инде Россиянең һәм безнең Татарстан Мәдәният министрлыгына бик зур рәхмәтләр җиткерәсебез килә. Мин инде борчылган идем Севастополь тамашачы. Җалмабызда җыела алдык. Рәхмәт. Севастополь театры безгә булышты. Без инде 2 площадкада уйнаган идек. Черноморский флот дигән площадкада, чөнки Хикмәт әкиятләр спектакле техник яктан бик авыр спектакль. Шуңа күрә безгә туры килде инде башка театрда. Төрле мәйданнарны алырга. Спектакльне күрсәтергә Аллага шөкер күрсәттек. Һәм Булдырдык. Һәм форсаттан файдаланып, андагы департамент һәм мәктәптәге укучыларны җыйган өчен Лариса Сулимовага шулай ук без рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Ул безнең киләсебезне белүгә, үзе безнең белән элемтәгә кереп, мин сезгә яшьләрне, мәктәп укучыларын җыярга ярдәм итәм диеп, зур рәхмәт. Севастополь тузына җитәкчеләренә бик зур рәхмәт әйтәсебез. Шулай ук килә. Алар булыштылар, тамашачы буенча да, төрле сораулар буенча да бик рәхмәт аларга. Мин борчылган идем, тамашачы татар телендә аңламас спектакльләрне без инде алып барган идек система синхронного перевода рус теленә инде. Анда балалар, тамашачылар инде наушникларны киеп карадылар. Мин борчылган идем, хәзер чыга башларлар дип. Без бер нәрсә аңламыйбыз. Юк, бер тамашачы да залдан чыкмады. Бөтенесе шаккатып карадылар. Спектакль беткәч тә рәхмәтләребезне белдереп әйтеп чыкканнар инде. Бик шаттылар безнең спектакльләрне, безнең постановкаларны, своеобразный дип. Менә шуңа күрә инде алар безгә менә быел киләләр сентябрь ахырында. Шулай төрле спектакльләрне алып киләләр. Циолковский путь к звездам 28 менә була инде алар ачылалар ул спектакль белән. Ул инде күбрәк олылар, яшүсмерләр өчен спектакль. Город клоуны Пика 29 була, сәгать 11-дә инде. Ул инде күбрәк балалар өчен дә. 29 шулай ук кич белән Ася дигән спектакльне күрсәтәчәкләр. Тургенев га нигезләнгән. Һәм 1 октябрьдә Варшавская мелодия белән алар инде ябылалар. Шулай ук безнең Дум РФ белән бергә безнең мәдәни министрлыгы сөйләшеп, эш алып барыла Мәскәү гастрольләре буенча. Анда инде без 2 спектакльне шулай ук алып барабыз октябрь аенда, 9-10. 9 октябрьдә инде без Юсуф спектакль белән ачылабыз. Ул инде безнең ислам кабул итүгә 1100 ел тулуына багышланган спектакль. Шулай ук 10 октябрьдә без күрсәтәбез Сөннәтче бабай дигән спектакль. Шундый милли программаны алып барабыз инде. Алла берсә, билетларны тамашачы сатып ала Заманча дигән сайтында инде Мәскәүдә. Менә безнең Севастополь һәм Салават театрына инде шулай ук безнең сайтта билетлар сатыла. Электронный билетларны кассадан тамашачы рәхәтләнеп ала. Пушкинский карта белән дә бик җайлы хәзер. Пушкинны кабылмаганы белән дә алырга була. Бик җайлы хәзер тамашачы өчен бөтен условиялар бар дип әйтик. Без сезне чакырыр идек менә шушы чынлап та менә гастрольгә килгән әлеге театрларга. Ул бит инде гастрольләрне корган вакытта театр барыбер дә
һәрвакыт үзе фестивальләргә йөргән вакытта, үзе кайдадыр чыккан вакытта күзәтеп килә, кемнәрне үзе безгә алып килә алыр идек тә һәм кемнәрне үзе безнең сәхнәдән Казан тамашачысына күрсәтә алыр идек диеп, менә Севастопольның яшь тамашачы театры ул безгә шулай ук балаларны алып килеп, оныкларны алып килеп күрсәтер өчен матур гына программа тәкъдим итә һәм аларны безгә Казанга килгәндә күреп калырга чакырабыз сезне. Моннан тыш шулай ук форсаттан файдаланып, бераз гына мактанып китсәк тә ярыйдыр инде. Үзебезнең сәяхәтебез турында да әйтеп үтәбез. Безнең менә узган сезонда чыккан тагын бер премьерабыз Рөстәм маҗаралары, ул Гадел Кутуй әсәренә нигезләнгән. Без аны бик яратып чыгардык әлеге премьераны. Режиссеры Тимур Кулов, инсценировка авторы Айдар Ахмадиев. Безнең менә әлеге спектакльнең хәзерге вакытта берничә фестиваль үзенең программасына кертер өчен карый һәм безне чакыралар. Екатеринбург шәһәренә Свой дигән шундый фестивальгә без сентябрь аенда шунда сәяхәткә кузгалабыз. Әлеге премьераны күрсәтер өчен безгә уңышлар теләп калыгыз һәм быел Казан мәртәбәле инде үзен танытып өлгергән фестиваль арт миграцияны үзендә кабул итә. Бу җәһәттән әле пресс-конференциялар, журналистлар белән очрашулар булыр. Без инде форсаттан файдаланып әйтеп китәбез. Әлеге Рөстәм маҗаралары спектакле безнең шулай ук Казанда үтәчәк арт миграцияның фестиваль программасына да кергән. Без аны үзебезнең сәхнәбездә тәкъдим итәбез. Шулай ук сезне көтеп калабыз. Рахмәт, Луис Николаевна, Искәндәр Эдуардович. Ләйсән, менә бу баш рольне тәкъдим иткәч, ничек кабул иттегез һәм аның нинди авырлыклары булды шул турыда сөйләсәгез? Исәнмесез, хәерле көннәр барыгызга да. Асыл роле ул минем өчен бик теләп алган ролем, чөнки моңарча минем характерлы образларым, рольләрем байтак булды. Менә ниндидер лирик героиня образы минем әле беренче тапкыр тәҗрибәмдә. Һәм мин моны бик теләп, бик сөенеп алдым. Әсәрне укып чыккач та мин инде Асыл белән үземнең охшаш якларымны эзли башладым. Һәм мин Асылга охшаш икәнлегемне аңлап сөендем, чөнки мин аңа үземнең хыялый булуым белән, үземнең романтик ягым белән, хыялларга һәм мөгъҗизаларга ышанучы булуым белән. Һәм дә инде менә бу тормыштан да, кешеләрдән дә бары тик яхшы якларны күрергә тырышу. Тырышкан бала булу белән охшаштыр дип уйлыйм Асылга. Асыл ролен тудырганда авырлыклар килеп чыкты дип әйтә алмыйм. Киресенчә, ничектер менә беренче репетициядән ук безнең эшләребез уңайлыктан башланып китте. Һәм бөтен сәхнәләр дә бер артлы матур иттереп, тиз генә үрелеп бардылар. Һәм спектакль шундый тиз арада безнең туды дип әйтергә була. Минем өчен инде ул бик зур яңалык булды. Студентлар белән эшләү. Студентлар белән эшлибез дигәч тә мин инде бераз куркып калган идем. Башкарып чыгып булыр микән, эшли алырлар микән дип. Менә эшкә керешкәч, алар үзләренең тырышлыклары белән эшләргә һәм өйрәнергә булган теләкләре белән үзләренә җәлеп иттеләр һәм бик зур нәтиҗәләр күрсәттеләр. Алар беркайчан да соңга калмадылар. Һәр сүзнең режиссерның да шулай ук безнең дә киңәшләргә күз салып, бик тырышып эшләделәр. Инде үземнең Ринат абый белән бер спектакльдә катнашуны да әйтеп үтәсем килә. Аның Ул җилкәннәр спектаклендә безнең Ринат абый капитанны, корабльнең капитанын башкара. Шулай ук бер дә соңга калмады. Әйе. Аның канаты астында эшләү һәм шушы спектакльдә аның да җылысын тою бу үзенә күрә бер тынычлык бирде. Һәм инде менә бу ачык репетицияны да мин ничектер катлаулы иттереп каршы кабул итеп алмадым. Аңа карашым җиңелрәк булды, чөнки
менә ачык репетиция әле безнең театрыбызда беренче тапкыр гына булса да, мин аннан куркып калмадым, чөнки менә мин бу эшкә контроль эшен беренче тапкыр черновикка язган кебек карадым. Чөнки әле төзәтергә дә өстисе әйберләрне өстәп алып сузып атасы әйберләрне сузып атырга безнең әле мөмкинлегебез бар иде, һәм без бу эш өстендә эшлибез. Һәм дә инде менә премьерага инде өр-яңа иттереп оппак биткә сезгә тамашачыларыбызга тәкъдим итәчәкбез. Лейсан, бу ачык репетиция шулай расслаблять иткән сезне. Юк, расслаблять итү дип әйтеп булмый моны, аңа шулай ук җитди карадык. Ләкин премьера белән аның аермасы сизелә дип әйтәсем килә. Ачык репетициягә караш та җиңелрәк булды. Икесе эше көнне сезне җиңел урынга көтмибез. Киренке шундый һәм романтик, һәм шул ук вакытта бик тетрәнгеч хисләр кичерүче 2 яшьнең мәхәббәтен карарга чакырабыз. Әйе, Искәндәр белән безнең шулай ук беренче генә дуэтыбыз түгел. Узган ел премьерасы булган Җырлап яшик спектаклендә без шулай ук инде яшь парларны башкарган идек. Шуңа күрә менә хәзерге эшебез дә ничектер җиңелрәк барды дип әйтәсем килә. Үзебезне бер-беребезне ярты сүздән, кай вакытта бер караштан да аңлап, менә шулай бергәләп эшләдек. Рахмат, бик зур. Хәзер сорауларга бер күчербез. Сораулар. Шәһәр Казан. Шәһри Казан. Йолдыз Шарапова. Менә без бит инде проблемалар заманында яшибез, кая барсаң да шуңа төртеләбез име. Сезнең иң зур проблемагыз нәрсә? Тамашачы җыюмы, репертуар сайлаумы, финанс якмы? Менә театрның иң зур проблемасы. Проблемага теге ничек дип әйтим инде, безнең театрларның, аларның бер безнеке генә дә түгел, гомумән бүгенге көндә барлык күпчелек театрларның да ул проблемалары нигездә охшаш. Инде ул тамашачы мәсьәләсендә дә без ул әйберне гел сөйләп киләбез, чөнки нәрсә генә булса да ул сер түгел. Яшь тамашачы театры ул киләчәктә театрны һәм сәнгатьне ярата торган, һәм сәнгатьне, бәлки арада сәнгатьне күтәрә, үзе дә шул сәнгать өлкәсенә кереп китә торган яшьләрне кичкенә әле тәпи йөреп киткән вакыттан алып тәрбияли торган урын. Мин аны үзенә күрә бер михраб дияр идем. Шуңа күрә без моны белеп эш итәбез. Иң кичкенә тамашачыларыбыз өчен дә әзерлибез спектакльләрне. Ул теге әле сүзләр белән уйнала торган спектакльләрне аңлый башлаганчага кадәр килеп хисләр кичерә торган, ниндидер анда йомшак уенчыкларны үзләре тотып карый ала торган, әти-әниләре белән утырып нәрсәләргәдер соклана ала торган, яңгыр тамчылары тамганын тыя ала торган, менә шундый хисләргә күбрәк бәйле бәби спектакльләр дип әйтик инде, шундый спектакльләрдән башлап, аннан соң инде теле ачылып сөйләшә башлаган балалар өчен менә без узган сезонда шулай ук чыгардык Әлифба дигән спектакль. Кызганычка каршы аны күпчелек журналистлар никтер бик килеп карап бетермәделәр. Без гәрчә чакырган булсак та, оныкларыгызны, кичкенә балаларыгызны алып килегез дип менә хәзер килергә чакырам. Әле ул бу сезонда да барачак гөрләп, һәм без ул спектакль белән чыгарга җыенабыз. Шулай ук төрле районнарга, шәһәрләргә, Чаллы, Әлмәт. Хәзер дә үк инде чыгабыз. Безгә аны бушлай алып барып балалар бакчасында күрсәтү мөмкинлеге бирделәр, финанслар белән ярдәм иттеләр. Һәм менә бу спектакльдә балалар өйрәнәләр, нәрсә ул минем үземнең туган телем, нәрсә ул Сөембикә манарасы, нәрсә ул безнең гореф-гадәтләр, Сабантуй нәрсә ул, Кыңгырау чәчәге нәрсә ул. Без әлеге спектакльгә шулай ук әзерләдек. Үзенә күрә менә флеш продукция дип атыйлар инде аны. Китап кыстыргычлары, ниндидер шундый тотып карый торган уенчыклар, ул да балалар өчен бик мөһим.
Һәм менә шушы бәләкәй яшьтән алып, инде үсмер чорга кергән балалар өчен спектакльләр һәм гаилә белән карау өчен өлкәннәр өчен спектакльләр. Яшь тамашачы театры тамашачысы сер түгел. Соңгы елларда безнең бик пошынган чакларыбыз да була, менә Искәндәр ялганларга бирмәс. Чөнки килеп караган бигрәк тә үсмер балалар арасында, кайвакытта мәктәпләр белән, класслар белән килгән балалар арасында бер 60-70% синхрон тәрҗемә белән карар өчен колакчыннар алып карауда була. Андый күренешләр дә бар. Бу шулай ук безнең театрның гына проблемасы түгел, бу безнең җәмгыятьнең проблемасы, бу безнең үзебезнең проблема. Шуңа күрә мин аны театрга гына бәйләп куймас идем. Без бу турыда барыбыз да сөйләшәбез, әти-әниләр буларак та, ниндидер газета журналларда эшләүче хезмәткәрләр буларак та, матбугатны алмыйлар дип тә сөйләшәбез, элекке кебек язылулар, подпискалар ул кадәр түгел дип тә сөйләшәбез. Инде финанслар һәм театрның спектакльләр чыгару өчен, тормышын, аның көн күрешен алып бару өчен без кулыбыздан килгәнчә тырышабыз, барыбыз да бер команда булып, бер чылбырда эшләп. Һәр театрның әлбәттә үзенең бардыр зурмы кичкенә проблемалары. Мин Йолдыз ханымның сорауы шул кадәр бик кирәкле сорау. Рәхмәт мондый сорауга. Беләсезме, һәр театрда да проблемалар бар. Мин ул турыда сөйләйм, ләкин менә минем өчен шәхсән нинди проблема хәзер теге аягы белән килеп басты. Ул да булса вакыт һәм сыйфат. Менә ике әйбер. Вакыт дип әйтәм, менә Аллага шөкер, без үз биналы булдык хәзер, үз репертуарыбыз бар. Безнең шәп труппабыз, Аллага шөкер, бар шундый төрле буын белән ул теге расланган. Конвейер эшләп китте. Конвейер бара, көн сайын безнең спектакльләр, көн сайын безнең тамашачылар белән шундый яхшы мөнәсәбәт, сукмак ачылды безнең театрга да, безнең спектакльләргә дә. Һәм бу конвейерда менә шундый, бу безнең театрда гына түгел, башка театрларда да төп әйбер онытыла. Ягъни әйтик, айның бер айда без 25-27 спектакль күрсәтәбез икән, ул ниндидер вакыт төшенчәсе шул кадәр кысын, бер көн эчендә. Менә миңа режиссер буларак бер көн эчендә хәзер репетиция уздырырга кирәк яңа спектакльгә. Һәм аннан соң декорация куйдырту вакыты, декорация ут куйдырту вакыты. Аннан соң куелганнан соң шушы кич белән уйный торган спектакльнең репетициясе, прогоны һәм тамашачыларны кабул итеп, аларга шушы спектакльне күрсәтү. Ягъни шул кадәр вакыт тыгыз, монда әзәзләп, һәм нәрсә югала? Төп әйбер сыйфат югала. Бу безнең театрда гына түгел. Сыйфатның югалуы нәрсәдә? Әйтик, бүген былай гына чыгып уздык, бүген иртәгә былай репетицияга һәм сәнгать, теге тулы канлы сәнгать эшләр өчен барбер аерым көн кирәк, аерым вакыт кирәк. Теге ашыкмыйча эшләргә. Менә бу очракта вакытның кирәклеге, вакыт кирәк. Һәм шуның аркасында сыйфатның булуы турында минем шундый ниләрем бар, кайгыртуым бар. Безнең театрда гына түгел, күп театрларда да хәзер туган телдә сөйләшү, аның сөйләшә алу, сөйләшә алмау, ул зур проблема. Зур проблема. Шулай репетициялар ниндер чит ят телдә баруы, бу шулай зур проблема дип саныйм мин. Менә быел, Алла берса, мин һәр спектакльнең сыйфатын, мин былай да һәр спектакльне карап барам. Спектакль биткәннән соң шул ук көне яисә икенче көнне үк артистлар белән киңәшмә уздырып, ниндидер минуслар турында әйтеп, киләсе спектакльдә мондый әйбер булмаслыгы турында без сөйләшеп алабыз. Сыйфат бик кирәкле әйбер. Югыйсә без тамашачылар белән элемтәне югалтабыз. Конкуренция хәзер, карагыз, без 12 дәүләт театры һәм тамашачыларның сайлау мөмкинлеге бар. Һәм шул вакытта без үзебезнең
телне белмәү манда. Ягъни профессияга ниндидер җиңеллек карау белән без җиңел карап ниндидер хилафлык китерәбез икән, димәк без тамашачыны югалтырга мөмкин. Менә бу нәүбәттән мин һәм коллектив сыйфат ягына, ягъни аның әдәби артистлар ягыннан гына түгел, шулай ул техник хезмәткәрләр ягыннан да, менә урамнан, ягъни тыштан кергән тамашачыларның кабул иткән хезмәткәрләрдән алып, андагы гардероб, анда башка эшчеләр, алар ягыннан да тамашачыларга югары сыйфатлы шундый хезмәт булырга тиеш. Сәнгать булырга тиеш артистлар ягыннан гына түгел. Менә шул сыйфат турында biz кайгыртырга тиешбез, бигрәк тә балалар өчен, яшьләр өчен эшли торган театр булганга күрә. Менә шул сыйфат. Башка театрлар ничек эшли торгандыр ансын, аларның үз кыйблалары, ләкин балаларга эшләгән вакытта без сыйфатлы тәмле ризык бирәбез, матур киемнәр киендерәбез, һәм алар теләгән форматта ниндидер нәфис продукт бирергә тиешбез. Чөнки балалар ул безнең киләчәгебез. Бу сыйфат үзегездән торадыр бит инде. Әлбәттә, мин бу сыйфатны үземнән башлыйм, үземнән һәм коллективтан. Мин Луиз Николаевны тулындырып әйтеп җибәрим. Менә тамашачыны аны бәләкәй чактан ук шул театрларга, культурага йөртергә кирәк инде. Әти-әниләрдән дә күп тора. Мәктәпләрдә, университетларда, мәсәлән, булай дип әйтик инде, мәҗбүри рәвештә алып барырга тиешләр. Хәзер инде бөтен шартлар бар. Минем әйтүемчә, менә Пушкинская карта мәсәлән, күбесе аның белән кулланмый. Күп яшьләр күбесе белми дә театрның кайда икәнен, кайберләре теге беренче тапкыр килеп, сезнең шундый спектакльләр бар икән дип шаккатып китәләр. Шуңа күрә кемнеңдер менә шул ук Пушкинская картадагы акчалар янып китә, алар кулланмыйлар аның белән. Шуңа күрә бәләкәй чактан ук балаларны тәрбияләргә кирәк, театрларга йөртергә, алар белеп торсыннар. Чөнки менә бәләкәй чактан бала театрны белмәгәч, спектакльләргә йөрмәгәч, аңа минемчә кызык түгелдер инде. Ул вакытында йөрдегә хәзер. Искәндәрнең сүзләрендә менә сезгә карата шундый үтенештә бар. Чөнки чынлап та без ни өчен монда пресс-конференцияларга, матбугат конференциялары уздырган вакытта гел килергә атлыгып торабыз. Чөнки сез, мин үзем дә менә теге якта булып караган кеше, журналистикада да һәм матбугатта да булып караган кеше, һәм мин матбугат вәкиле буларак белә идем, һәр вакытта да журналистның сүзе, басма сүз, сайтлар булсын, ул ниндидер информация җиткерә торган платформалар булсын, ул безнең сүз ул вакытта да, хәзер дә шулай, ул һәр вакыт ниндидер мәдәни оешма, ниндидер мәдәни вакыйга, мәдәни продукт белән аны кулланучы, тамашачы, җәмгыять вәкиле белән арадашчы булып тора. Без журналистикадагы кешеләр һәр вакыт ниндидер бәйләүче күпер ролен үти идегәйме. Инде менә мин театр күзлегеннән торып шуны әйтәсем килә, без безнең турында язуыгызга, безнең премьералар турында, проектлар турында кемгәдер җиткерүегезгә һәм шулай ук тамашачыларны җәлеп итүгә, кызыктыруга шулкадәр мохтаҗ. Шуңа күрә без сезгә киләбез дә һәм безгә күбрәк килегез. Безнең турында язган вакытта эшенә керебрәк, чынлап та сүз нәрсә турында бара икәнлегенә күбрәк колак салып, күбрәк ничек дип әйтим инде, саграк һәм кызыксыныбрак якын килеп язган вакытта без бик тә бәхетле булабыз. Рәхмәт шулай чакырып торуыгызга. Безнең менә билет бәясе дә кыйммәт түгел, мин һәр финанс ягыннан дип әйтмим, тамашач йөрмәсә театрларга, аның мәгънәсе дә юк. Менә бу хезмәтнең, чөнки ул бит инде зур хезмәт, үзегез беләсез, аның декорациялар, костюмнар, грим, актерларның уйнаулары ул нәрсә генә тора бит инде. Шуңа күрә яшь тамашачы
кичкенә тамашачы йөргә тиеш театрларга дип әйтәм. Һәм тәрбияләү турында да монда теге чынлап та театрга йөрү һәм спектакль карауның культурасы турында да сүз алып барырга кирәктер. Без шулай фестиваль кысаларында, зур балалар фестивале кысаларында Архангельск шәһәренә барган идек. Алып барган идек анда үзебезнең Камыр Батыр спектаклен һәм шунда фестиваль программасында берничә көн безгә карарга насыйп булды. Анда балалар спектакльләренә киләләр һәм ул шундый зур Олағайым зур театр, һәм шунда әти-әниләр кичкенә балаларны алып киләләр спектакльләргә. Һәм шул программа кысаларында анда классик балалар әдәбиятына нигезләнгән әсәрләр дә бар. Хәзерге заман әсәрләренә нигезләнеп эшләнгән спектакльләр дә бар. Без шулкадәр күңелебез тулып, мөлдерәп карап кайткан идек. Чөнки шундый матур иттереп бабочкалар, күбәләкләр киеп алган, тагып алган, кичкенә малайлар килә, шундый аппак күлмәкләрдән шыгырдап торган костюмнарын киеп, матур шундый бальный күлмәкләрдән кызларны җитәкләп алып киләләр. Бу бит театр диләр килеп керүгә үк. Һәм әти-әни җитәкләп алып кереп утырта да балаларны сөйләшә башлыйлар, нинди әсәр буенча спектакль карарга килгәннәре турында. Менә мин бу культурага дөресен генә әйткән вакытта кызыгып кайттык, сәбәбе нәрсәдә дип тә сорадык. Һәм әйтәләр, бездә бит эш театр бар. Һәм без ул эш театрга кунакка йөргән кебек бик кадерләп йөрибез диеп. Менә шул кадер төшенчәсен үзебездән башласак иде. Бик зур рәхмәт. Тагын сырлар булырмы безнең Татар информ? Исәмсез Караш мәктәбе буенча яңа сезон көтеләме? Яңа драматург җыячаксызмы? Бу ничегрәк күңелләп үтегез тулырак? Сез моңа кадәр яктырткан вакытта белә идегезме, килдегезме, күрдегезме дип мин дә капма-каршы сорау бирим әле. Миңа инде үземә чыкканнар иде, менә шундый драматург җыябыз, үзегезнекен тәкъдим итә аласыз дип. Ул ниндирәк эш шуның турында сөйләп? Әйдәгез, менә мин нәрсәдән башланып киткәнен дә бераз гына ретроспектива ясап сөйләп алам. Безнең бит инде менә Хәсән асыл бәйгесе бар. Без анда килгән пьесаларны укыйбыз, шулай ук читкалар ясыйбыз, аларны тамашачы җыеп та укыйбыз, читкалар вакытында тамашачыларны да чакырабыз. Ләкин менә күзәтеп барабыз, чынлап та татар телендә яза торган һәм үз телендә оригинал шундый кызыклы үзенчәлекле әсәрләр тудыра торган, бигрәк тә балалар һәм яшүсмерләр аудиториясына юнәлтелгән әсәрләр тудыра торган безнең ничек дип әйтим, авторларыбыз, алар бармак белән генә санарлыгалар юк диярлек дәрәҗәсендә име. Шуңа күрә инде без асыл бәйгесенә килгән пьесаларның да бераз гына аксабрак торганын күргәнгә күрә. Шул вакытта безнең бик мохтаҗлык кичерә театр нәрсә генә булмасын, инсценировкаларга, чөнки менә шул Гаяз Хакыйны куябызмы, без Еникины куябызмы, Гадел Кутуйны куябызмы, менә безнең хыялыбыз бар алга таба, шулай ук үз заманында Ләбибә Ихсановалар кебек менә бу Кирлемән, Курай малай кебек әсәрләрне прозада бит инде без укып үстек. Аларны куя башласак, безгә барыбер дә инсценировка ясый торган һәм бигрәк тә балалар аудиториясына йөз тотып эшли торган үзебезнең авторларыбыз кирәк. Һәм без әйдәгез әле җыелып, бу эшне башлап карыйк дигән шундый фикергә килдек. Аның өчен заявкалар, положениесын эшләдек, нигезләмәсен эшләдек. Аның өчен заявкалар бирер өчен мәгълүмат җибәрдек һәм безгә килде яза торган авторлардан заявкалар. Алар арасында төрлеләре бар. Кайберләренә без куркып, шикләнебрәк тә карадык, чөнки бөтенләй белән әдәбият өлкәсендә, журналистика язу өлкәсендә бер тапкыр да үзен сынап карамаган кешеләр дә булды анда арада. Һәм менә алар bir атна буена шундый интенсив курс үттеләр, аннан соң онлайн эшләделәр шулай үзләренең кураторлары белән һәм инде менә язарга дип таралыштылар. Хәзерге вакытта язалар. Аларга бирелде театр һәм әлеге
инсценировка мәктәбенең экспертлары тарафыннан расланган шундый исемлек. Ул исемлектә 20-нче йөз әдәбиятыннан алып хәзерге көнгә әдәбиятка кадәр бик күп төрле авторлар бар. Алар арасында безнең классик язучыларыбыз да бар. Хәзерге көндә әсәрләре популяр булган авторлар да бар. Мәсәлән, Шулык Марат Кәбиров кебек авторлар әйтик. Мәсәлән, яшьләрдән, мәсәлән, безгә китап нәшрияты һәм төрле бәйгеләрдә китаплары бәяләнгән, менә бу хәтта кечкенә кесә китабы булып чыккан авторларның да әсәрләрен тәкъдим итте экспертлар. Без аларны да керттек шул исемлеккә. Һәм менә хәзерге вакытта кызлар, егетләр язалар, кайберләре яшерә, кайсы авторны алганнарын, кайберләре бераз гына серне шишә. Анда Исхакыйның әсәрләренә мөрәҗәгать итүчеләр дә булды. Анда булды безнең оныталарак төшкән, менә инде бераз гына серне шишеп әйтеп китәм. Оныталарак төшкән авторларыбызга мөрәҗәгать итүчеләр дә әйтик, шул Кирлемәнгә кызыгучылар да булды. Аны бүгенге заманда ничек иттереп куярга, инсценировкасын ясарга мөмкин булыр икән диеп. Без инде бу мәсьәләдә яңадан журналистлар белән очрашырга дип торабыз. Анда бөтен әсәрләр килеп беткәчтен серләрне шишәрбез, кемнәр буенча яздылар, нинди әсәрләр алынды икәнлеген. Алга таба әйткәнемчә, безнең көз көне читкалар булачак, экспертлар сайлап алганнан соң, һәм инде без ул читкаларга үзебезнең театр аудиториясында театрга якын кешеләрне дә, шулай ук сезне дә чакырып калабыз, киң җәмәгатьчелекне дә чакырабыз, игъланнарны карап барыгыз. Безнең максат театр портфеленә 1-2 булса да алга таба куярга мөмкин булган текст алу. Әгәр дә инде ул беренче язып караган авторның ул тексты әлбәттә инде шедевр һәм идеаль дәрәҗәдә булмаска да мөмкин, ләкин ул бит әле режиссер белән эшләнә торган процесс. Алга таба әгәр дә без аның потенциалын күрсәк, аны режиссер белән элемтәгә кертеп, бәйләнешкә кертеп, без инде алга таба театр өчен продукт иттереп хәстәрләп бетерә торган авторларны эзлибез. Бәлки ул быел ук үзенең уңышын бирмәс тә, бәлки аның өчен берничә ел кирәк булыр, чөнки ул әсәр язырга өйрәнү һәм инде ул тудырган әсәреңнең тиешле дәрәҗәгә җитүе ул бер көн эчендә, бер ай эчендә һәм ярты ел эчендә генә дә булмаска мөмкин. Ләкин безнең өметләребез бар. Рахмат. Безгә бирелгән вакыт азагына якынлашып килә. Ренат, үзе хәтле әйтер сүзегез бармы тагын менә бу тема буенча? Нәрсә буенча? Менә бу тема буенча, премьерлар буенча әйтәсез сүзегез калдымы? Юк, мин чакырам. Менә 1 сентябрьдә безнең 18 сәгатьтә без худсовет әлеге шушы ал җилкәннәрне тәкъдим итәбез. Менә шул худсоветка мин журналистларны, Йолдыз ханым һәм сезне дә чакырам. Килегез, анда урыннар була. Худсоветка чакырабыз, Алла бирсен. Эльмира апа, сез дә киләсез инде хәзер, сезне генә калдырып булмай. Мин бөтенегезне әйтәм, менә 4 һәм әнә бу егетне дә чакырабыз. Ренат Хәсәнович, онлайнда караучылар бар, бөтенесен дә сыйдыра алмыйбыз. Яра бу шаяру катыш сөйләшү инде минем реплика. Һәм тагын чакырып каласым килә, безнең 30 август бик кадерле бәйрәмебез, шәһәр һәм республика көне. Без аны ел сайын онытмыйча искә алабыз һәм менә шул уңайдан безнең театр янынан үткәләп йөрегез, уңга таба да үтегез, сулга таба да үтегез, 30 август көнне дип чакырып калабыз. Чөнки безнең Казан шагыйрьләр шәһәре дигән аудио газета эшләячәк көн дәвамында театр каршында. Анда яңгырап торачак безнең шул ук менә 20-нче гасыр буена Тукайлар, Дәрдмәндләр, Рәмиләр чорыннан килгән шигърият һәм бүгенге көнгә кадәр яшь авторларга кадәр без тупладык бик матур шигырьләрне Казаныбызга, республикабызга, туган туфрагыбызга, җиребезгә багышланган. Зәкия апа Туфайлованың шигырендәгечә туган ил ул алтын арышлар, Зифа камышлар дигән шул шигырьләрдән балачак шигырьләреннән башлап
Һәм инде алар безнең классик җырларыбыз белән, хәзерге замандагы республика Казанга багышланган җырларыбыз белән үрелеп барачак. Һәм 30 августта сезне шулай ук чакырып калабыз Заман сәнгате галереясына, галерея современного искусства. Анда безнең Вакыт кайтавазы дигән шундый шигъри, музыкаль, театральләштерелгән шундый кичә булачак. Анна Ахматованың «Бик матур муза плача» дигән күргәзмәсе эшли хәзерге көндә 1 сентябрьгә кадәр ул эшли. Барып күреп калырга ашыгыз. Анда бик кызыклы экспонатлар бар. Ардовлар коллекциясеннән, Мәскәү фатирыннан, шулай ук Ахматова белән бәйле анда сәнгать, бүгенге авторлар тудырган сәнгать әсәрләре бар. Ул Бродский иҗаты белән дә бергә керешеп китә. Һәм менә без шул пространствода 30 көнне сәгать көндезге 2дә укыйбыз Ахматова шигырьләренең татар теленә тәрҗемәсен. Без кайчандыр мин, Илсөя Рексанова, Рәмис Әймәт, Рифә Рахман, Лилия Гыйбадуллина, Йолдыз Миңнуллина һәм тагын башка берничә автор тәрҗемә итеп бастырган идек. Юбилеена бәйле аның шигырьләрен Мәгариф нәшриятендә бу менә шушы китапны, тупланманы да искә алу, Ахматованың татар дөньясы белән үзенең дә һәм улы Лев Гумилев аның безгә булган төрки дөньяга булган аңа багышланган хезмәтләре аша да искә алу һәм инде шигърият. Бик зур рәхмәт. Бик эчтәлекле пресс-конференция булды. Әгәр сорауларыгыз булса, аерым килерсез. Бик зур рәхмәт, тәмам. Рәхмәт, көтеп калабыз сезне.